Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Барчагызга хәерле матур көннәр теләп, тапшыруыбызны башлыйбыз. Туры эфир студиясында мин Айзилә Батырханова. Бүген 24 сентябрь, пәнҗешәмбе, изге сәфәр аеның 7-нче көне. 24 сентябрь бөтен дөнья диңгез көне. Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан гамәлгә кертелгән әлеге датаның максаты браконьерлык белән көрәш, диңгез транспортының экологик куркынычсызлыгын арттыру, сулыкларны пычратмаска өндәү. СССР тарихында 1920 елның 24 сентябрь Татарстан профсоюзларының беренче өлкә съезды үткәрелгән көн буларак истә кала. Бу көнне профсоюзлар советы президиумын сайлау уза. Хәзерге заман белемле, актив, ирекле аралашучан, конкурентлыкка әзер шәхесләр таләп итә. Орфографик һәм грамматик хаталар ясамыйча дөрес язу күнекмәләрен булдыруның иң нәтиҗәле ысулы диктант язу. Диктант дигәч гадәттә мәктәп еллары искә төшә. Әмма соңгы елларда әлеге стереотип юкка чыга бара. Чөнки һәр теләгән кешенең диктант язып, белемен тикшереп карарга мөмкинлекләр ачыла. Моннан 5 ел элек бөтен дөнья татар яшьләре форумы беренче тапкыр яз татарча диктант белем тикшерү акциясын оештыра. Әлеге зур эшнең башында торучыларның максаты иң беренче чиратта татар теленә кызыксынуны арттыру, әдәби телдә дөрес сөйләм һәм дөрес язу күнекмәләрен үстерү, орфографик һәм грамматик хаталар ясамыйча язу теләген уяту була. Акция 2014-2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасындагы башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасы, шулай ук Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла башлый. Дөнья күләм санитар-эпидемиологик ситуация татарча диктант акциясына да үз йогынтысын ясамыйча калмаган. 26 сентябрь татарча диктант беренче тапкыр онлайн форматта узачак һәм анда теләге булган һәр кеше үз каләмен чарлап карый. Катнашу тәртибе турында әлеге зур чараны оештыручылар Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Мөслимова һәм филология фәннәре кандидаты доцент Гөлназ Мөхтәсимова сөйләп китәр. Исәннәрмесез, хөрмәтле кунаклар. Инде тамашачыларыбызда диктант язу теләген уятып җибәргәнбездер дип уйлыйм. Онлайн булгач, димәк, һәр кеше идәне чыкмый гына әлеге акциядә катнашала. Шулаймы? Нәкъ шулай. Чынлап та инде хәзер онлайн сүзе белән, онлайн форматы белән кешене аптыратып булмый. Һәм инде әлеге дөнья күләмендә вазгыять безнең диктантны да кагылды. Һәр бер катнашучы кеше адымнарын турында сөйләргә син хәзер мине чакырасың инде. Беренче адым димәк, бу атнаны шимбә 26 сентябрь сәгать 11-дә һәр кеше үз вакытын инде бушатып куярга тиеш дип әйтик. Һәм ТНВ Татарстан яки ТНВ Планета телеканалын җайлап, кабызып, A4 форматында чиста кәгазь алып, исем фамилиясын, телефон номерын һәм код сүзен уйлап чыгарып, инде диктантны башлап җибәрергә тиеш. Башлап җибәрү дигәндә инде онлайн форматта булгач, безнең дикторлар нәкъ онлайн үзләренең студиясыннан укыячак текстларны быел 3 этапка бүлеп ясадык. Ул беренче этап дигәндә Татарстан халкы өчен аерым текст, аерым диктор. Текстлар буенча Гөлназ Ринатовна инде аны кабатлап сөйләп китәр җентеклерәк. Икенче этап дигәндә ул Россия Федерациясе төбәкләре татарлары өчен диктант. Ул инде дәвам итеп аның шулай ук үз дикторы. Дикторларга килгәндә әйтеп үтәргә кирәктер. Кемнәр булачак соң, кемнәр укыячак? Татарстан өчен быел чакырылы Фуат Галимуллин. Ул безнең инде галимебез, профессор, Казан дәүләт университетының. Аны ишетеп тә, кеше бик танып, яратып белә. Россия Федерациясе төбәкләре өчен шулай ук танылган һәм үзләренә якын шәхесне сайладык. Ул Илдар Киямов диктор буларак укыячак. Һәм инде чит ил татарлары өчен Филүс Кахиров үзенең теләген белдерде. Ул шулай ук Сабантуйларда инде чыгыш ясап, һәм диктант менә син дөрес әйтеп киттең, бераз ничектер кешене куркыта. Инде ул ахырсы мәктәбендәге икесен, укытучы апасын исенә төшереп, нәкъ шушы дикторларны да кеше үзенә якын итеп, кабул итеп алсын өчен
Шундай менә шәхесләр сайланды. Тавышын танысын, инде курыкмасын. Димәк, мин хәзер менә минем язасым килә икән, мин гади А4 кәгазен, А4 кәгазен алам да, һәм инде шунда язачакмын. Бу дөрес мәгълүматмы? Әйе, дөрес мәгълүмат. Һәм ни өчен сезнең исем, фамилия, телефон номер һәм код сүзе кирәк. Код сүзе дигәндә инде үзең аны уйлап чыгарасың. Нинди үзеңә нинди сүз уңай. Чөнки син бит инде үзеңнең нәтиҗәләреңне дә белергә теләячәксең. Һәм безгә шушы эшне җибәргәч, biz аны тикшереп системага кертергә тиешбез. Система дигәндә бу диктант.татар сайты күз алдында тора. Диктантны язып бетергәч, үз эшеңне инде тикшереп карап, эфирда телефон номеры чыгачак. Шушы номерга WhatsApp'ка син инде эшеңне фото төшереп җибәрәсең. Бу күрше республикада әлеге формат эшләнде. Һәм WhatsApp системасы инде миллион хатка кадәр кабул итә ала. Шуңа күрә борчылмасыннар. Инде монда төп максат дип әйтик, яхшы сыйфатлы фотография ясап, безгә шушы экраннарда күрсәтелгән телефон номеры аша эшегезне җибәрү. Biz инде аны 30 көн дәвамында безнең тел белгечләре тарафыннан тикшереп, диктант.татар сайтына урнаштырачакбыз. Һәрбер кеше инде үзе кереп, шәхси кабинетына, мәсәлән, Азилә Батырханова, үзенең телефон номеры, код сүзен язып, үз билгесен үзе генә күрә алачак. Белүемчә, диктантта катнашучы буларак та һәм оештыручы буларак та катнашып була. Әйе, оештыручы дигәндә, мәсәлән, узган елны шалтырата миңа Яңа Зеландиядан бер кеше. Ветеринария, сәлам, мин күчеп киттем, үзем Казан егете, мин күчеп киттем чит илгә ди. Әлегә бер үзем, яки минем бер ай вакытым бар татарча диктантка кадәр, мин оештыручы буласым килә, бер 5 татарны мин монда табам ди. Шуңа күрә, димәк, беренче чиратта инде татарларны табып кую. Ул шулай ук аны 5 кеше тапсаң да, 10 кеше, 100 кеше тапсаң да инде әлеге санитар-эпидемиологик ситуацияга җайлашып, күпме инде күләм чакыра аласың. Мәйданчык җайлап куеп, көнен инде билгеләп, шулай ук ТНВ Татарстан яки ТНВ Планета телеканалын кабызып, кемнеңдер бәлки телевизоры юктыр. Мәсәлән, минеке өйдә телевизор юк. Сез кабыза аласыз аны инде ноутбук аша, яки үзегезнең смартфоннарда, хәтта самолетта очып китеп барганда да быел интернет тотса инде телефоннарыгызда сез катнаша аласыз. Әлеге акциядә кабызып, тыңлап инде язып, эшегезне фото төшереп җибәрергә мөмкинчелек бар. Шул әлеге барлык информация диктант.татар сайтында мин оештыручы төймәсенә басып теркәлеп, бланкларны алып, бүтән платформа ул безнең шулай 5 ел дәвамында эшләп килә инде. Алинария, син инде әйтә башладың, Яңа Зеландиядан менә шулай шалтыратып әйттеләр дип. Чынлап та, ел саен инде әлеге акцияның географиясы киңәя бара. Мәсәлән, узган елны 22 илдән милләттәшләребез катнашкан булса, бу ел әлеге сон артыр дип көтеләме? Соннарга килгәндә, үзем дә һаман кабатлап әйтергә яратам, без геометрик прогрессиядә үсәбез. Әле 16нчы елны 3 ил катнашты, 9 шәһәр катнашты дип бик горурланып әйткәндә, бу ел инде без әйтәбез, 30 илгә якын кеше катнаша инде, 30 илгә якын. Һәм Россия Федерациясе төбәкләренең барлык булган татар оешмалары һәрберсе үзендә уздырачак. Ул әлеге проект шул бик матур күркәм, бер мәйданчыкта җинесенә, яшенә карамастан һәрбер кешене җыя алырлык мәйданчык. Анда инде яше дә, улысы да, буыннар очрашып, ул чит илләр бигрәк тә әлеге акцияны бәйрәм итеп кабул итә. Алар чынлап та бик шулкадәр теләп катнашалар. Менә киләсе видео язмада нәкъ шул хакта әйдәгез карап китик. Син татарча диктант язасыңмы? Без язабыз. Пандемияга карамастан, без татар мәктәбендә укыйбыз. Үзебезнең телен онытмыйбыз. Кызганычка каршы, быел барбыз бергә җыйнала алмыйбыз. Онлайн режимында үтәчәк диктант язуда катнашачакбыз. Быел без диктантны 4нче мәртәбә язабыз. Кыргызстаннан сәламнәр юллыйбыз. Барыгызга да унышлар телибез. Her yıl sayın biz Tatarca diktant yazabız. Diktant boyunca küp sözlerini öğrenəbiz. Şuna biz bik şad. Eyde, Jir şarının türlü tübeklerinde yaşayan Tatarlar, Tuganlar, kon kardeşler, 26. sentyabrda saat 11'de uzdurulacak Tatarca diktanta
бергәләп катнашыйк. Инде алдан билгеле булганча, текст өчен, әлеге диктант өчен 3 төрле текст сайлап алына. Татарстан өчен ул Ибрахим Гази, Россия төбәкләре өчен Нәби Дәүли, һәм инде чит төбәкләр өчен ул Авзал Шамов тексты, Менә ничен әлеге авторларга тукталырга булдыгыз? Нинди максаттан чыгып сайланды әлеге авторлар? Бу авторлар дигәннән инде име. Димәк, безнең иң беренче тема ачыкланды. Без нинди темага текстлар сайлыйбыз, нинди темаларны яктыртырга телибез үзебезнең диктантта быел име. Ул тема бөек җиңүнең 75 еллыгы. Без шул темага бәйле рәвештә ничә диктант текст әзерлә, 10 чамасы диктант текст әзерләдек. Һәм шулар арасыннан менә шушы 3 авторны сайлап алдык. Шушы 3 авторны алар инде мөмкин кадәр диктант формасы алдылар дип әйтик, чөнки алар бит әсәрләрдән үзүкләр, шулай бит әйме. Һәм менә шундый диктант текстлары барлыкка килде, шул рәвешле дип әйтик инде. Һәм аларның сүзләре нада игътибар иттек, аларның сүзләренә дә игътибар иттек. Ул һәр диктантта 200-200дән артык, әмма чит илләрдә яши торган милләттәшләребез өчен әлбәттә сүз саны бераз кыскарак. Шулай бит, чөнки инде гомумән безнең язучыларыбыз, гомумән Татарстанда булса да, чит илләрдә, чит төбәкләрдә булсалар да, Россия Федерациясе төбәкләрендә язучылар булсалар да, алар бит инде бөтенесе дә филологлар да, корректорлар да түгел, шулай бит. Инде дәрәҗәсе дә аерыла. Белем дәрәҗәсе дә аерыла. Шуңа күрә без бу текстларны шулай бераз гына булса да авыр сүзләрдән арындырдык. Әмма шулай да бу текстлар мәктәп тәкъдим ителә торган текстлардан үзгәрәк текстлар. Бу текстларда дөнья күләм языла торган мондый текстлар, алар әлбәттә мәктәп текстларыннан катлаулырак дип әйтәсем килә. Җиңел түгел, катлаулырак, чөнки бу очракта мәктәптә без аларны кысаларга, классларга, мәсәлән, сыйныфларга җайлаштырсак, һәм аларның әле грамматик күнегүләренә, грамматик белемнәренә җайлаштырсак, монда андый җайлаштыру әлбәттә юк. Шуңа күрә ниндидер авыр сүзләрдә очрарга мөмкин. Менә шундый. Алдан аңлатып китәсезме соң, менә шундый сүзләргә игътибар итегез дип андай мөмкин булып? Безнең сүзләр билгеләнде бит, Линария Радиковна. Билгеләнде, аны шулай ук инде эфир вакытында авыр сүзләрне алдан әйтеп, сөйләп, диктор үз тарафыннан аны яздырачак. Шулай инде экранда күрәчәкбез. Авыр сүзләргә игътибар бирелде. Ансы шулай. Узган елны безнең кызык ситуация булды. Ул без бит инде татар телендә грамоталыкны үстерәбез дибез, хаталар ясамаска омтылырга тиешбез. Хәтта безнең грамоталык ул чит илдән күчкән сүзләр дә, рус телендәге сүзләрдә дә безнең бик күп хаталар булды. Рус теленнән кергән шул компьютер сүзе, мәсәлән, аппаратура сүзен хата белән язу очраклары бар иде. Гомумән безнең мәсәлән тикшерүчеләр коллективы өчен, безнең институтыбыз коллективы өчен шундый сәеррәк булды бераз. Шундый рус теленнән кергән сүзләргә дип әйтик инде, хата ясау. Алдан ниндидер кагыйдәләрне кабатлап чыгарга кирәкме соң? Әлбәттә. Әлбәттә, беләм сүзегезне. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы ниндидер мөмкинлекләр ачтымы моның өчен? Шулай ук инде һаман без платформага бөтен информацияны җыябыз дип әйтеп килгәнчә, diktant.tatar сайтында анда сез тест уза аласыз. Мәсәлән, тел белеме кагыйдәләре, нинди сүзләрне ничек язырга, пунктуация кагыйдәләре бар анда. Шулай ук инде барлык сорауларга оештыручы булам дисәң дә, хәтта без инде анда афишаларының формаларына кадәр йөкләп куйдык. Анда инде Казанны Әлмәткә үзгәртеп, Чаллыга үзгәртеп, бу бик максималь рәвештә без үзебездә әлеге сайтны үстерәбез һәм инде һәрбер кеше уздыра алырлык. Күбрәк инде кешене дә җәлеп итү максатыннан һәм шуны да идеологик яктан әйтеп үтәсем килә. Безнең телгә кагылышлы бит инде хәзер шундый субъектив фикерләр соңгы араларда бик күбәйде. Һәм әлеге проектны бөтен дөнья татар яшьләре форумы гына оештыра, яки институт, яки бөтен дөнья татар конгрессы дип кенә дә сылтап калдырмас идем. Чөнки бу безнең милләтебезнең уртак проекты. Әлеге проект ул үзенең шулай ук камиллеге, аның
конкретно мин бөтен дөнья татар яшьләре форум оешмасы җитәкчесе буларак, әлеге проект белән без яшьләрне менеджментка өйрәтәбез. Анда бит инде син теркәлеп, кешене оештырып, ниндидер шәһәрнең администрациясе белән килешеп, пресс-релизларын туплап, филологлар, тел белгечләре табып, нинди зур эш башкарып чыгарасың. Бу безнең милләтебезнең гомум уртак проекты бүгенге көндә. Диктант булгач бит инде аның билгеләрен дә беләсе килә. Дөрес. Кемнәр тикшерәчәк? Әйе, безнең институтыбыз, филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты галимнәре, укытучылары, хезмәткәрләре менә бу тикшерү эшендә инде ничә ел, без 5 ел. Шулай Быел 5-нче тапкыр. Әйе, катнашабыз, шулай оештыручылар арасында дип әйтик. Әлбәттә, без бик шат һәм бик теләп катнашабыз бу чарада. Ну, хаталар, бераз гына хаталар турында да әйтим. Әлбәттә, без шундый коллектив дип әйтик инде. Җыелган анда 10-15 галим, белгеч дип әйтик инде. Без диктантларны шулай бүлеп алып, тикшерәбез. Ниндидер проблемалы, ниндидер катлаулы шундый очраклар булса, әлбәттә үзара аралашабыз, фикерләшәбез, ортак бер фикергә килеп, шундый билгесе чыга дип әйтик инде диктантның. Хаталар күп языламы? Хаталар, минем әйтәсем килә, елдан-ел кими хаталар. Әлбәттә, шундый классик хаталар бар дип әйтик инде, елдан-ел кабатлана торган хаталар да бар. Шул ул дөресрәге дип әйтик инде, менә хәрефләрен дөрес язмый, бу авазларны дөрес чагылдырмай языда. Аннан соң тагын бер хата, ул парлы сүзләрне дөрес язмау. Мәсәлән, элегилектән, иртә, кич, мәсәлән, шундый сүзләрне я сызыкча аша язалар, я сызыкча гомумән куймыйлар дип әйтик. Менә шундый хаталар, орфографик хаталар арасыннан бар тагын, син бик яхшы беләсеңдер, ул пунктуацион хаталар, шулай бит андый хаталарда очрый, ул әлбәттә айрымланган хәлләр янында тыныш билгесен дөрес куя алмау. Менә бу бераз гына аксы дип әйтик. Әмма безнең бишлегә язучыларыбызда, бүтүнесендә дөрес язучыларыбызда бик күп, без моңа бик шатланабыз. Гел хатадан гына, диктантлар гел хатадан гына тора дигән сүз түгел. Әле безнең шулай ук инде замана шартлары дип әйтик. Күпчелек кешенең татар клавиатурасы юк смартфоннарында һәм хәрефен дә кай вакытта эскалатор аша язып җибәрәләр. Димәк, кеше шулкадәр өйрәнгән клавиатурада печатләргә һәм ул ручка тоткач шул ук хәрефен тезә. Дөрес, бәлки без ручканы әзрәк тә тотабыздыр, шулай. Без һәрвакыт шелтәрләрдә, социаль шелтәрләрдә утырабыз, һәрвакыт инде компьютерда, шуңа күрә минемчә менә бу шулай ручка тотып, дөрес әлемнә матур язу. Тагын искиткеч, менә бу диктантларны тикшергәндә, шунда искиткеч язучыларга да күрәбез, мәсәлән. Искиткеч матур почерк дип әйтик инде, шулай язучыларны да күрәбез. Зур рәхмәт безнең кунакларыбыз булганыгыз өчен. Димәк, инде без барлык тамашачыларны 26 сентябрь көндезге сәгать 11-дә татарча диктант акциясында көтеп калабыз. Әлбәттә, инде катнашучылар бик күп булыр дип ышанып калабыз. Амин. Эш гамәлләребез ихлас булсын, һәммәбезнең уңыш ачкычы үз кулында. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.